Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Ширклей авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шәфиева Фәридә Исхак кызы бүген 30 август көнне үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны безнең тапшыру аркылы апасы Халисә, сеңлесе Мөнирә, Мәскәү шәһәреннән кызы Эльмира, кияве Шамил, оныгы Рөстәм, янында яшәүче кеше кызы Галия, оныклары Алсу, Рөстәм һәм Дилә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әни җирдә иң газиз, якын кеше. Ул безне туган, көйләп бишектә тирбәткән. Беренче әйткән сүзләребезне ишетеп, тәпи атлап китүеңне күреп шатланган. Без үзебезнең тормышыбызны анардан башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Ул бик яшьли тол хатын калып, безне, ике кызын, Галиясын һәм Эльмирасын үстергән. Икебезне дә тырышып укыткан, югары белем алырга, институтлар тәмамларга ярдәм итте. Хәзергә кадәр ул безгә йомшак сүзләре белән, дугалары белән дә бик ярдәм итеп тора. Әниебез безнең дөньябызның яме. Күпме авырлыклар әнием күрсә дә бер кайчан да моңаймады. Безне аяк өскә бастырды. Оҗмах әниләрнең аяк астында диләр. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше. Безгә дә үз әниебез бик кадерле. Барлык балаларныкы кебек без дә телебез әни сүзе белән ачылган. Безнең әни бик әйбәт, сабыр, тыйнак кеше, эшчән, бик тәмле ашлар пешерә. Әниемнең йомшак куллары, ягымлы тавышы безгә шатлык китерә. Без әниемә кулыбыздан килгәнчә булышырга, аны борчымаска тырышабыз. Хәзер әнием инде минем балаларымны, оныкларын үстерергә ярдәм итә. Дәресләрен эшләргә дә булыша, аңламаган сорауларына да сабыр гына җавап таба, файдалы киңәшләрен дә бирә. Галия кызы, мин мәктәптә укытучы булып эшлим. Балалар мәктәптән кайтуга өйдә инде тәмле ис таралган була. Әнием тәмле ризыклар пешереп куерга да өлгергән. Без аның белән тәмләп чәй эчәбез, серләребез белән уртаклашабыз. Нинди соң бу зур бәхет. Ярый әле әнием, әбекәебез янәшәбез дә син бар. Әнием, без сине бик яратабыз. Сиңа иң изге теләкләребезне генә телибез. Безнең өчен иң кадерле булган, хөрмәтле кешебез. Бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә бәйрәм. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз, озын гомер сиңа. Җырымның моңы, тормышым нуры, кадерлем минем, газизым минем, игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул, иксез, шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юллыйм теләкләрнең мизгелләрен. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яша, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәше шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең, һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни, бәхилләтеп. Хөрмәтле Фәридә Исхаковна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Чәчәкләре матур булса да, бармы шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Әнием,
Кояшның